Вину признаете? Максим Вандышевны суд залына сак астында алып килделәр. Аны бер төркем журналистлар каршы ала. Ул йөрткән машина катнашындагы хәрәкәттә бер ир белән хатынның гомере өзелде. Тикшерү вакытында Максим Вандышевның кайда булачагын бүген суд хәл итә. Тикшерүче аны сак астында калдыруларын сорый. Вандышев обвиняется в совершении преступления, относящегося к категории тяжких преступлений. Вандышев авыр җинаять кулда шикләнелә. Иректә калган очракта ул тикшерүчеләрдән аннары судтан качарга мөмкин. Бүген прокурор да тикшерүчеләр белән бер фикердә иде. Октябрь аенда гына 50 яшь тулган Максим Вандышев Иркутск өлкәсендә туган. Моңа кадәр хөкем ителмәгән гаиләсе бар. 8 һәм 15 яшьлек уллар тәрбияли. Бүген адвокаты аның баш авыруы барлыгын әйтте. Әмма шуңа да карамастан суд карарын йомшартуны сорамыйлар. Ә Вандышев үзе гаебен таный. Вы полностью признаете свою вину? И больше вопросов. Поддерживаю прокурора. Гаепләнүче 16 гыйнварга кадәр тикшерү изоляторында булачак. Хөкемдар шундый карарга килде. Утырышка бүген Вандышевның әнисе дә килгән иде. Мин аны бер үзем үстердем. Әни кеше мондый хәлдә калганда нәрсә әйтсен? Ул үзен үзе җәзалады инде. Гаиләбез белән 2 төн йокламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, фаҗига ТЭЦ урамындагы җәяүләләр кичүендә килеп чыга. 39 яшьлек ир-ат белән 36 яшьлек хатын-кызны юлның икенче ягына чыгып җиттек дигәндә генә машина бәрдерә. Аларның 2 баласы ятим калды. Кичкенәсенә 9 гына яшь. Әлегә алар туганнарында. Несутся как хотят. Или считают окраина, или что, я не знаю. Бу әлеге участокта булган беренче генә күңелсез очрак түгел. Юлның икенче ягында Казан вертолет заводы урнашкан. Зөлфия Тимерова шунда эшли. Узган кыш аны шушы ук җәяүләләр кичүендә машина бәрдергән була. Весь почти путь прошла. Инде икенче якка чыгып җиттем дигәндә генә машина бәрдә. Мин аны башта туктый дип торам. Аңламый да калдым. Аңымны югалтканмын. Тукталышта торган кешеләр ярдәм иткән. Завод хезмәткәрләре быел бу урында 3 кешенең үлүен, тагын 2 кешенең имгәнүен искә төшерде. Кичүне аерым-аерым чыгарга куркабыз диләр. Бигрәк тә кич белән эштән чыккан вакытта, кайткан вакытта машиналарда күп, кешеләрдә бик күп юл аркылы чыкмакчы булабыз. Юл аркылы без чыга алмыйбыз, безгә юл бирмиләр. Казан вертолет заводының менә шушы тикшерү пунктыннан гына да көненә йөзләгән кеше үтә һәм аннан соң инде алар юлны әлбәттә шушы җәяүләләр кичүе аша чыга. Моннан тыш бу районда бик күп торак комплекслар һәм яңа кибетләр дә төзелә. Димәк, җәяүләләр һәм машиналар саны да бермә-бер арта. Завод хезмәткәрләре бу кичүдә светофор куюны сорап узган ел Казанның авиатөзелеш районы хакимиятенә мөрәҗәгать иткән булган. Әмма куеп булмый дигән җавап килә. Хәзер алар район хакимиятенә кабат хат язарга җыена. Бу атнада булган фаҗигадан соң ЮХИДИ идарәсе Казан башкарма комитетына күрсәтмә биргән. Алар җәяүләләр чыгу урынына килеп җиткәндә машина тизлеген киметә торган ясалма калкулык салырга тиеш булачак. Илгизчә Күреп, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.